Бәйе, соңғы көн, яңғыр қоя, моңсу, күк йылы, чөнки ертәгә без китәбез. Әмма дә ләкин без моңсу алмыйбыз. Безне бүген кич белән концерт көтә. Дискотек, кызлар, дискотекта биебезме? Әйе! Бүген җырлыйбызмы? Әйе! Кайф ничек? Шәп! Алда гел, монда рәхәт шуны бел. Монда рәхәт шуны бел. Хей! Кайфләр яхшы, соңгы көн булса да, без моңсуламыйбыз. Әйдәгез, кызлар, сез юшланмагыз, яме әзерләнегез кичке чарага. Ә мин киттем Сәләт Лайфны алып барырга. Дуслар, сездән көтәбез күбрәк комментарийлар. Бүген соңгы чыгарылыш. Башлыйбыз. Дуслар, сәлам, хәерле кич, барчагызга да исәнмесез. Сәләт Лайф, без Сәләтне күрсәтәбез, бездә чыннан да дуслар бүген бәйрәм. 6-нчы соңгы форум, соңгы көн һәм инде соңгы туры эфир. Туры эфир, әз генә моңсурак, белмим сезгә ничегрәктер, миңа моңсу, әмма дә ләкин безнең әле тулы эфир алда безне көтә, шуңа күрә мин һәрберегезне сәламлыйм, исәнмесез. Сәл кешеләр, әйдәманнар, әти-әниләр, әби-бабайлар, кемнәр безне карый, һәрберегезгә зур, кайнар сәлам форумнан, биләрдән, Сәләттән исәнмесез. Әйдәгез, сез дә шулай ук языгыз безгә комментарийларны. Һәр вакыттагыча мин әйтәм, YouTube, ВКонтакте, Instagram аермасы юк. Сез безне кайда карыйсыз, без сездән көтәбез комментарийлар. Әйдәгез, менә шундый сорау бирәм. Ни өчен сез Сәләтне яратасыз? Менә шул сорауга көтәбез сездән җаваплар, языгыз комментарийлар. Ни өчен сез Сәләтне яратасыз? Димәк, инде без душлар керенләп форумны тәмамлыйбыз. Бүген инде безнең укыту программасы тәмамланды. Балалар эко-шәһәрчекләр төзеде. Һәм инде әйдәгез, әз генә бу форумның нәтиҗәләре турында сөйләшеп китик. Димәк, безнең узган шахмат турниры нәтиҗәләре хәзер берничә мизгелдән сез аларны күрәчәксез. Экраннарда, димәк, шахмат турниры нәтиҗәләре. 3нче урынны безнең яулады Саками аланы. Әгәр дә сез Саками алыннан шулай языгыз комментарийларыгызны. 2нче урында безнең Арагил аланы, һәм инде 1нче урынны яулады Иске Казан аланы. Бу инде безнең шахмат турнир нәтиҗәләре. Бу форумда безнең яңгыр күп яуды, кайбер спорт чаралары кызганыч узмады, әмма дә ләкин шахмат турниры аны яңгыр яуса да һәр вакыт узырга була, минемчә бик шәп спорт. Димәк, бу инде безнең шахмат нәтиҗәләре булды. Алга таба барабыз. Стритбол буенча чемпионат уздырдык. Яңгыр яумаган вакытта тиз генә уздырып алдык стритбол буенча чемпионатны, һәм инде нәтиҗәләр шундый. 3нче урында Арагил аланы, 2нче урында Канатлы Барс аланы, һәм инде 1нче урында янәдән Иске Казан аланы. Интеллектуаль турнир шулай узды. 2нче көнне 3нче урында безнең Иске Казан аланы, 2нче урында Саками аланы, һәм 1нче урында Иске Казан аланы. Анда һәрбер аланнан 2 команда катнашты, һәм инде күреп торасыз, пьедесталда 2 тапкыр Иске Казан. 3нче урын һәм 1нче урын. Һәм инде кичә узды ШТК турниры, бик шәп узды, миңа бик ошады. Һәм инде әз генә нәтиҗәләр, сез менә фотоларны күрә аласыз. 3нче урын Саками аланы, 2нче урын Зилан, һәм 1нче урын Иске Казан. ШТКда безнең бар әле гран-при, һәм гран-прины яулады Канатлы Барс аланы. Котлыйбыз. Һәм инде бүген кич белән безнең булачак ябылу тантанасы һәм шәп кенә иҗади концерт. Шуның белән без башладык туры эфирны. Тагын бер кат кабатлыйбыз, дуслар. Ни өчен сез Сәләтне яратасыз? Менә шундый сорау һәм сезнең комментарийларыгызны көтәбез. Һәм хәзер инде рәхәтләнеп форумның нәтиҗә видеосын карап китәбез. Игътибар белән.
ата-бабаларыбызның баш каласы булган җирдә мондый шәһәрчек булу миңа ошады. Гаилә атмосферасын тоясың. Барысы да бердәм, апа дип килеп кочаклап алалар. Это уникальное место, и, честно, очень рад и горд, что имею к этому отношение. И я здесь наслаждаюсь и несколько даже завидую этим детям. Видно, как здесь проходит все по-семейному. Очень много интересных новых татарских слов. Juniorskiz bilet forumuның төп максаты безнең балалар өчен яңа ачышлар, профессиялар белән бәйле булган яңа мөмкинлекләр ачу. Дети здесь очень творческие, они заряженные. Интерес проявляет новая музыка, как это все пишется. Ребята на самом деле взрослее, чем мы думаем. Уже сейчас нужно с ними заниматься вопросами, связанными там, с профориентацией, с конкретным выбором профессии. Это приятно удивило. Еще чуть-чуть, и, мне кажется, роботов будет практически везде. Моны бүген безнең кызлар җыйды, үзләре программаны төзеделәр һәм эшләттеләр. Они за короткий срок очень быстро все схватывают, да, и создают такие коллажи, что даже я была удивлена их уровнем. Дам советы для начинающих чемпионов. Это усидчивость, это ориентироваться на результат и не сдаваться, не опускать никогда руки. Хаталар ясарга курыкмаска диярим мин. Там, где нам нравится, где мы получаем удовольствие, мы и получаем хорошие результаты. Төрле юнәлешләрне үзләштерсәләр бик яхшы булыр иде, чөнки мондый мөмкинлек бөтен җирдә дә юк. Бигрәк тә татар мөхитендә. Шәп ишә, шәп видео сезнең белән карадык. Бик зур рәхмәт безнең яраткан медиа үзәккә, бик зур рәхмәт Сәләт Лайф командасына, егетләргә, кызларга менә шундый шәп форум нәтиҗә видеосы сезнең белән карап киттек. Димәк, тагын бер кат кабатлыйм, дуслар, комментарийларда көтәбез җаваплар. Ни өчен сез Сәләтне яратасыз? Ни өчен сез форумнарны яратасыз? Ни өчен сез монда киләсез, әгәр сез монда икән? Шуңа шундый сорауга көтәбез сездән җаваплар. Әйдәгез, күбрәк языгыз. Монда инде яза башладылар. Менә YouTube'та укыйм. Чингиз сәлам, Сәләт дип яза. Сәлам Чингиз. Димәк, дуслар, дәвам итәбез. Хәзерге сәхифә Сәләтле кунак. Сәләтле кунак сәхифәсе һәм биредә форум штаб җитәкчесе Сәләт яшьләр үзе директоры Айгөл апа, Габдрахманова Айгөл апа, сәлам. Сәлам, Ислам абый, сәлам Сәләтлеләр, сәлам Сәләт. Сәлам Сәләт, сәлам Сәләт. Мин еш ишетәм моны син сәхнәгә чыккан вакытта. Хәзер шулай сәлам Сәләт дисең. Айгөл апа, кайф ничек? Шәп, әлбәттә шәп. Сәләттә башкача була алмый. Хәлләр шәп. Фәрин, мин беренчедән менә сораулардан калса, тагын рәхмәтемне әйтсә килә сиңа. Чөнки менә Айгөл апа бөтен 6 форум дәвамында ул монда аның командасы. Мин мәсәлән, теге мәдәни программа җитәкчесе буларак кайсыдыр форумнарда бар, кайсыда юк. Ә менә син барлык форумда син командаң монда сезгә зур респект һәм зур рәхмәт. Ислам абый, рәхмәт, шушы форсаттан файдаланып, үзем дә рәхмәт әйтәсе килә. Барлык командага, без бит инде монда бер форумны тәмамлагач, икенчесенә инде әзерләнә башлыйбыз. Ул еллык эш һәм күп кенә кеше эше, шуңа күрә барлык монда катнашкан кешеләргә рәхмәт. Иң беренче рәхмәтләр әлбәттә сәл кешеләргә, алар булмаса булмас иде, һәм барлык катнашып булган һәрбер кешегә. Бик күп рәхмәт сүзләре. Димәк, Айгөл апа, форумнар узып китә. Менә бер көн, берничә сәгать калды. Иртәгә соңгы көн инде безнең булачак. Синең өчен нинди нәтиҗәләр? Минемчә, без булдырдык дип әйтергә дә куркам, чөнки әле тагын чынлап бер көн, бер төн бар. Бик каты әзерләндек. Бу ел аеруча ел булды. Гомумән дөнья өчен, шуңа күрә бер нәрсәгә дә карамастан, көчле команда булганда, теләк булганда һәм аның без күргән безнең максатларыбыз булганда аңа ирешеп була. Шуңа күрә быел форумнар узды дип әйтсәк тә була, сәл кешеләребез килде. Әлбәттә, кызганыч, барлык регионнардан да килә алмадылар, башка илләрдән, ләкин бар Сәләт Лайф, рәхмәт Сәләт Лайф командасына. Сәләт Лайф. Без Сәләтне күрсәтәбез, дөрес. Һәм инде менә алар да безнең белән, әгәр дә карыйсыз икән, языгыз, сәламнәрегезне юллагыз.
барлык Татарстанның барлык районнарынан сәл кешеләр килде. Безнең күп кенә әйдаманнарны әзерләдек ел буе. Аларга бик зур рәхмәт. Баш җитәкләр командасы көчле булды. Уку-укыту программасы, рәхмәт барлык остазларга, спикерларга. Аны да ясап чыктык. Быел һава торышы да бик рәхәт булды. Менә соңгы форум гына яңгырлап тора. Кемгә ничегрәк? Кемгәдер ошый андый һава торышы? Безгә барлык һава торышы да ошый, менә рәхәт булды. Барлык уйлаган эшләрне башкарып чыктык. Теге без әйттек бит инде. Спорт программасы бар, мәдәни программа, уку-укыту программасы. Аннан кала менә сәләт мөхите, сәл кешеләр барсы да булдырылды кебек, минемчә. Мин синең белән килешәм. Менә 6 форум узып китә. Синең өчен ул тиз уздымы? Бер көн шикелле, әле шул зак, тизрәк форум бетсен дип андый уйлар бар идеме, юкмы? Форум бетсен дигән уйлар юк иде. Бу теге нормаль күренеш. Без бит аны ел дәвамында планлаштырабыз, берничә елга хәтта планлаштырабыз һәм беләбез. Бу булачак, форум булачак, җыен булачак, сәләтлеләр бирегә киләчәк, без биләргә кайтуыбызны һичшиксез дәвам итәчәкбез, бер нәрсәгә дә карамастан. Һәм бу нормаль күренеш булды. Әйе, теге менә хәзер уйлап карасак бик тиз узды. Менә чөнки июнь буе без көттек, һәм менә июль, август инде җәй ахырына да якынлаша. Һәм менә белмим, тиз узды. Артык сизмәдем дә. Менә теге көтеп, утырып, тиз кайчан бетә, юк, андай бер юк иде. Тиз үтте. Миңа калса да шулай, бик тиз үтте. Ярый, димәк, форум үтә. Без тиздән кайтабыз Казанга, Чаллыга, сәләт йортына. Менә якын арада нинди планнар? Сәләт турында сөйләшик барсын. Безнең әле башка аланнар да бар. Безнең хәзерге вакытта Чаллыда сәләт тел аланы бара, Лаешта сәләт шәхес. Сәләт тел. Әйе, безнең шулай ук бара, менә биләргә бүген Имәнкәй керде фәнсар базасына. Имәнкәй, сәлам. Безнең август азагына кадәр әле аланнар булачак. Шулай ук без сер булып әйтәм, сәләт караганнарга без эксклюзив. Эксклюзив мәгълүмат әлегә 21 август көнне безнең Йолдызлыда зур кунакны көтәбез. Аның турында безне шелтәрләрдә күрерсез, күзәтеп барыгыз, кем киләчәк. Аңа да шундый зур бүләк булачак сәл кешеләргә. Һәм инде яңа уку елы башлана, безнең проектлар үз эшен яңартып җибәрәчәк, төрле лабораториялар, сәләт йорты. Безнең яңа базабыз бар хәзер, Аргамак базасы. Кама тамагын җирлегендә, Кама тамагының үзеннән ерак түгел, якынча 5 километр. Безнең менә 21 гасырда беренче тапкыр яңадан төзелгән, менә Бушкырда булган биналар, алан база, ул безнең Аргамак базасы. Һәм инде анда булачак безнең сәләт проектлары, әлбәттә, төрле юнәлештә, эшмәкәрлек, медиа, иҗат планнарыбыз бар, хәтта рухият аланының базасы итәргә. Рухият аланы күптән эзли иде үзенә. Котлыйм рухият аланын. Бармы монда рухиятлеләр? Сәлам. Һәм инде менә студияда бар, әгәр дә туры эфирдә булса, шулай языгыз. Языгыз, әйе. Менә шундый яңа база булачак, шулай фәнсар, Йолдызлы яңартылды быел, ул ел дәвамында эшләячәк, шуңа күрә күп кенә проектлар анда узачак. Без бит Йолдызлыны күптәннән беләбез. 2006 елда менә беренче тапкыр без әйе, сәләт анда 2005 елда беренче тапкыр үткәрде аланнарын, һәм менә беренче тапкыр зур ремонт көтәбез сезне анда, безнең базада. Анда әле ремонт эшләре шулай дәвам итәчәк, сәләт йортын яңартырга планлаштырабыз. Планнар зурда. Бик зур планнар, булай да бик шәп миңа ошый сәләт йортында. Анда бармы берәр эксклюзив мәгълүмат, нәрсә булачак? Яңа сәләт йортында. Ул заманча булачак. Безнең бик күп әйберләр хәзерге вакытта бина теге арткарак кала, эчтәлегенә кара, теге формасы беразына. Шуңа күрә без аны яңартырга булдык, сәл кешеләр өчен, әйдаманнар өчен уңайлы булсын. Анда кирәкле теге әйтик, укып алырга, эшләп алырга, проектлар төзергә, иҗат белән шөгыльләнергә, фән белән шөгыльләнергә кем нәрсә тели, менә шундый без әйтәбез бит мөмкинлекләр мөхите. Аны сәләт йортында да булдырырга төрле формулап. Менә синдә үзеңдә нинди планнар, нинди яңалыклар менә бу елга? Үземдә яңалыкларга килсәк, бер яңалыкны мин беләм. Әйе, син имтихан биреп, хәзер синең бар
права, водительское удостоверение. Машина йөртүчеләр рәтенә кертте. Котлыйбыз, котлыйбыз. Рәхмәт. Сен ничек У хәрефе белән йөрисеңме башта теге восклицательный знак белән? Әйе, аның белән Ярый, йөрәчәкмен дип афәрин. уйлыйм. Димәк, тиздән күрешсез Айгөл апаны Казан Чаллы юлларында. Әйе. Шул минем сәләттә булган яңалыклар, үземнең яңалыкларым итеп тә кабул итә алам, дип әйтсәм дә була. Сәләт ул тормыш рәвеше. Нәкъ шулай. Ярый, дөрес. Айгөл апа, менә соңгы сорау булсын. Менә мин Инстаграмда сиңа язылган. Синең аккаунт Гачгульджика. Нәкъ Ни өчен? Менә һәр вакыт кемдер сорый, ни өчен Гачгульджик? Мин беренче, икенче, өченче сыйныфта алман телен өйрәндем, инглиз телен белмәгән идем. Һәм 5нче сыйныфка күчкәч кенә инглиз телен өйрәнә башладым, ләкин алман телен күбрәк белә идем. Анда Айгул, ну теге инглиз хәрефләр белән язсаң, нәкъ шулай A, J, G, U, L, G, J, A дип языла. Мин Габдрахманова, алдан G өстәп куябыз, менә шулай алманча G Айгуля, Айгул һәм Айгуля дип уйлап инде шулай язып куйдым. Һәм менә 5нче сыйныфта шундый почта ясадым. Собачка Mail.ru. Һәм инде менә почта булды. Менә шулай озак кына кулланган идем шушы почтаны һәм шулай калды. Гачгуля дип укыла инглизчә. Аннары инде инглиз телен күбрәк өйрәнә башлагач һәм менә шулай калды. Менә шулай калды. Һәм инде кемнәр сиңа язылган бик яхшы белә, синең уңган килен дигән рубрика бар, андый хэштег бар. Менә син пешерә торган иң яраткан ризыкларың 3 топ 3 булсын, ниндиләре? Мин камыр ризыклары пешерергә яратам. Әйтик, 3 почмак, белмим, анда бәлеш, кыстыбый булсын. Ну бу татар милли ризыклары. Менә алардан башка тагын бармы? Алардан башка әйе, мин әйтик, балык пешерергә яратам. Аны мичтә. Әйе. Шулай, аннары тагын нәрсә пешерергә яратам икән? Төрле салатларны уйлап чыгарырга яратам. Исемнәр бирәсең? Әле бирәм, әйе. Һәм онытам. Һәм онытасың. Ярый, Айгөл апа, бик зур рәхмәт. Инде безнең форумның нәтиҗәләре берничә сүз сәл кешеләргә, идаманнарга, әтиәннәргә. Бик зур рәхмәт безнең сәл кешеләргә. Менә әлбәттә рәхмәт сүзләрен без әле әйтербез. Алар алдыннан мин нәрсә әйтмәкче телим. Менә безнең бит инде саубуллашу сүзләре хәзер бу рубрикада. Аннан алда бер эшлисем килә. Менә син һәрбер мин көн саен карап торам Сәләт Лайфны, күп кенә кунакларга бирәсең җәзалар. Рубрикасы. Һәм мин сиңа да җәза уйлап таптым. Син миңа җәза әйдәле. Мөмкин булса, кичә безнең кичә генә түгел инде берничә көн рәттән дөнья күләм нинди чара бара һәм аны күзәтеп торалар. Футбол, Лига чемпионов. Ох, кичә бит Барселона уйнады Бавария белән, аның турында ярый әйтмим инде. Һәм инде Ислам абый ул футболны күптәннән яратабыз. 2006дан Сәләт Раушаннан бирле мин Ислам абыйны капкачы итеп хәтерлим. Футбол ярышларында Раушанның җыелма командасында финалда җиңелдек. Әйе, һәм менә футбол яраткач сиңа менә шундый футбол белән бәйле җәза. Әйдә, менә монысы кызык. Хәзер безнең экранда булачак, син аны күрерсең. Анда булачак берничә моментлар. Менә башланды инде. Гифка. Әйе, гифка. Һәм син әйтергә тиешсең. Хәзер гол кертеләме, юкмы бу очракта? Әйе, синеңчә ничегрәк барачак? Ничегрәк чишелеше булачак бу ситуацияларда? Момент монда минемчә, булачактыр. Әйдәгез карыйк әле. Димәк, карыйбыз. Монда или пенальти бирәләр, юк, сальто ясады да кертте, шәп гол. Менә шундый гол, Ислам абый. Синең седьмое чувство бар. Әйе, һәм профессионализм. Менә тагын бер момент. Бу кая уйныйлар микән? Нинди командалар яши? Димәк, хәзер ничегрәк. Менә беренчесе булды, икенчесе булмасын дип җавап бирә. Ярар. Уйласаң, әйдәгез карыйк. Просто теория вероятности. Бара һәм Айгөл апа, син шәп комментатор. Души почти Стагненко. Кертелде гол. Һәм инде безнең бар өченчесе. Әйе. Өченчесе булырга тиеш. Хәзер карыйк. Монда стоп, шулаймы? Әйе. Монда бик авыр әйтергә. Вратарь
калды арттарак, бер генә нападающий, бер калды, димәк, алда буш капкалар һәм ул анда кертми тупны. Чөнки бик шулай була, буш капка, менә 100% гол хәзер булачак, һәм инде ул голны кертмәде. Куба дигән игрок. Һәм 4-нчесе бар әйе. Тагын ушап китте әле миңа. Һәм Бу капкачы үзенең капкасыннан хәзер гол кертәме, юкмы? Әйе. Әйдә, мин ышанам бу капкачыга. Әйдәгез карыйк. Шундый. Мин ойлаган идем теге капкага хәзер гол кертә дип. Мин гол кертә дип әйттем, димәк, мин дөрес җавап бирдем. Әйе, менә шундый җаза булды. Шадым сиңа, Ислам. Миңа бик шадым, мин футболны яратам. Барлык футбол яратучыларга кайнар сәлам. Син карыйсың футбол? Мин футболны карыйм, кайф булганда, дуслар белән караганда, булай теге хоккейны күбрәк яратам, футболга карый. Акбарс. Акбарс өчен җанатасың. Ярый, бик зур рәхмәт, Айгөл апа. Рәхмәт, Ислам абый. Һәм инде без рәхмәт сүзләре белән башлыйбыз һәрбер форумны, һәрбер җыенны, һәрбер сәләт проектын. Бу мин яраткан сүзем. Һәм рәхмәт белән тамамлыйсы килә. Рәхмәт сәләтлеләр безне караган өчен, безнең белән булган өчен, ерак араларны якын итеп, безнең белән туры эфирда булган өчен, монда булган сәл кешеләр, барлык айдаманнар, бар җитәкләр, остазлар, караган безне әти-әниләр, әби-бабайлар, сәл кешеләрнең барыгызга да бик зур рәхмәт. Без сәл кешеләрне һәм сезне бик каты яратабыз. Рәхмәт барлык оештыручылар комитетына, рәхмәт әлбәттә безнең командага, рәхмәт барлык министрлыкларга, президентыбызга, менә шушы форумны булдырган барлык кешеләргә рәхмәт. Кемне әйтмәсәм, гафу итегез. Сәләттә булыгыз. Без бердәм, без көчле. Сәләткә без рәхмәтле. Рәхмәт. Айгөл апа, бик зур рәхмәт сиңа. Безнең бирдә форумның штаб җитәкчесе, сәләт яшьләр үзәге директор Айгөл апа Габдрахманова булды. Сәләтле кунак. Рәхмәт, Айгөл апа. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Димәк, Сәләт Лайф, без сәләтне күрсәтәбез, сезнең комментарийларыгызны рәхәтләнеп укыйбыз. Тимур абый Сөләйманов шулай ук рәхмәт дип язды. Рәхмәт сиңа, Тимур абый, ул кичә безнең эфирда булды. Шулай ук менә күп кенә смайликлар җибәрәләр, йөрәкләр җибәрәләр. Диләрә яза привет, сәлам. Һәм Гүзәл апа Усманова, Сәләт Лайф, йөрәкләр, һәм рәхмәт. Гүзәл апа, сиңа зур сәламнар. Ярый, дуслар, без дәвам итәбез. Димәк, инде белгәнегезчә, ел сайын сәләткә меңләгән кеше килә, меңләгән сәл кешеләр килә, һәм һәркем монда үз тарихын башлый. Кемдер 99 елда, кемдер 2006 елда, кемдер быелны үз тарихын башлап җибәрде. Һәм шул турда хәзер сезнең белән кечкенә видео карап алабыз. Игътибар экранга. Минем исемем Ләйсән, һәм мин сәләткә беренче тапкыр килдем. Минем исемем Аделина, һәм мин сәләттә 2019 елдан. Минем исемем Ислам, һәм мин сәләттә 2017 елдан. Мин Аяз абый, һәм мин сәләттә 2015 елдан. Минем исемем Тимур, мин сәләттә 2014 елдан. Мин Карина апа, һәм мин сәләттә 2012 елдан. Мин Игорь абый, һәм мин сәләттә 2011 елдан. Сәлам, минем исемем Илнур, һәм мин сәләттә 2008 елдан. Мин Руслан абый, һәм мин сәләттә 2007 елдан. Мин Айгөл апа, һәм мин сәләттә 2006 елдан. Мин Ислам абый, һәм мин беренче тапкыр сәләткә 2006 елда эләктем. Минем исемем Алсу апа, һәм мин сәләттә 2001 елдан. Мин Элина апа, һәм мин сәләттә 99 елдан. Кем генә булсак та, иң тәҗрибәле әйдәманмы син, алан баш җитәгеме, оештыручымы, барыбыз да кайчандыр беренче тапкыр сәләткә килдек. Һәм ул беренче тапкыр шундый үзенчәлекле булган иде. Сәләткә килеп кергәннән соң бөтен тормыш үзгәрә. Сәләт. Монда күп вакыйгалар һәм бик бай тарих саклана. Рәхмәт һәрберегезгә, рәхмәт һәрбер сәлкешкә, һәрбер әйдәманга, әлбәттә һәркем үз тарихын башлый сәләттә. Димәк, дуслар, дәвам итәбез. Менә монда Тимур абый Сөләйманов язды Сәләт Лайф һәм менә мондый смайлик. Мин килешәм, Тимур абый синең белән һәм хәзер безнең бик кызыклы кунак булачак. Сәләтле кунак.
Димәк, Сәләт Лайф менә булай дип барысы күрсәтәләр һәм биредә форумнарның фото, видео продюсеры һәм Hawa Projects медиа компаниясының продюсеры Алмаз абый Самигуллин. Алмаз абый, сәлам. Мин сине көн сайын монда күрәм. Менә иртән синең белән күрешәбез, көндез, кич белән, әмма дә ләкин менә монда менә шулай без туры эфирда беренче тапкыр синең белән. Шуннан да миңа монда бераз теге дулкынланам. Чөнки Мин дә һәрвакыт дулкынланам. Чөнки мин күбесенчә за кадрым, кадр артында утырам. Сезгә кунакка килергә булдым әле һәм шул хисләрне, тойгыларны тоярга монда ничек микән кунак урынында утырып торырга булдым. Ну ничегрәксең? Әйтәм бит минем дулкынлану һәм кызык, рәхәт, сәләт, рәхәт. Сәләт, рәхәт. Ярый, Алмаз абый, әйдә шуннан башлыйк. Менә мин әйттем, Hawa Projects медиа компаниясе белмәгәннәргә. Нәрсә ул, кемнәр ул Hawa Projects? Аның төрле вариациялары булып бетте инде. Хәзерге вакытта ул шундый минем бер идея. Ул клуб продюсеров дип әйтик. Клуб продюсеров. Һәм без иҗат кешеләре белән эшлибез. Безнең командада режиссерлар да булырга мөмкин. Ләкин хәзер мин аны шулай бер шу продюсерлар гына калдырып, шу медиа өлкәсендә эшли торган администраторлар, шуларны туплап бер зур бер мөхит тудырасым килә. Сәләт мөхит шикелле Hawa Projects мөхите. Ярый, афәрин, уңышлар телим. Бик кызыклы планнар һәм инде беләсең, менә Сәләт Лайф без студияда. Кайберләр миңа әйтә, Казанда бу сезнең точно биләрдәме? Бу бит сез Сәләттә төшерәсез, аерым студия шикелле. Юк, дуслар, мин һәрвакыттан әйтәм, без биләрдә хәзер, без зур чатырда һәм шул чатыр эчендә менә шундый студия барлыкка килде. Менә ничек бу идея килде? Кемнең башына бу идея килде? Беренчедән, Сәләт Лайф ул безнең өчен һәм Сәләт өчендер дип уйлыйм, ул бер зур эксперимент. Чөнки әле минем дөресен генә әйткәндә мондай экспериментлар күргәнем дә юк. Шундый форумнардан шулай алып барыла торган тапшырулар дип әйтик. Һәм бу идея безгә беренчедән ул икенче форматта килде. Чөнки безнең Сәләт активистлары белән, чит илдә яшәүче Сәләт активистлары белән безнең шулай элемтәгә чыгасыбыз килде. Skype ашамы һәм шулай онлайн рәвештә. Ләкин аннары 2 атна кала микән ул форумга кадәр без бу идеяны киңәйттек. Һәм бу идея шундый глобаль рәвештә була башлады бу проект. Һәм без монда чит илдә яшәүче активистларга түгел, монда да яшәүче кешеләр белән, дуслар белән һәм төрле рубрикалар уйлап табып, шундый бер шоу ясадык дип әйтсәк булган дип уйлыйм. Бушын барлыкта шоу, шуң барлыкта телевидение. Кичке шоу сыман булып чыкты. Һәм бу идея, Гүзәл Усманова, Тимур Сөлеймановтан башланып китте. Аннан соң алар минем белән бүлештеләр. Һәм без бергәләп уйлап, безнең команда белән ничектер шундый форматта хәзер чыгабыз һәм минем уйлавымча бу бик шәп әйбер һәм. Ләкин минем шундый уем бар. Бу быел орлыкларын утырттык һәм карарбыз киләсе елга Корылтайда без Алла берсә яфраклары чыгар, аннан соң карарбыз ничекрак булып та. Алла берсә. Әле бит Сәләт йортыннан да туры эфир ясадык шул эпидемия вакытында. Менә эпидемиянең минуслары турында күп кенә кеше әйтә, минем өчен менә бу эпидемиянең шундый зур жирный плюс. Кайбер кеше шуннан да бит уйлый, бу без Казаннан чыгабыз дип. Юк, дуслар. Без Бәлкем без күрсәтербез, ничек без палатканы сүтәбез, моннан китәбез, шундый лайф. Без форум җирлегендә, биләрдә һәм бу күп кенә кеше моны аңлап та бетермидер. Һәм әйтәләр безгә монда бер көн Ләйсән Арсентьева кергән, мин сезне Казаннан чыгасыз дип уйлыйм дип. Ләкин бу шуннан да без форумда, без бер чатырда, без бу чатырны үзебез төзедек, монда бүтән студияны төзедек. Бу шундый форматта чыга һәм бу минемчә бик кызык. Факшыннан да без чатырда. Монда әзгенә күренә бит инде. Бүтән чатыр түгел, без чатырда, дуслар, без биләрдә. Ярый, Алмаз абый, менә без бит инде Junior Skills биләр форумында әзгенә һөнәрләр турында сөйләшеп алыйк әле синең белән, менә медиа өлкәсендә. Синең уйлавыңча, менә нинди һөнәрләр әлегә актуаль булачак киләсе елларда? Минем уйлавымча, хәзерге заманда
универсаль булырга кирәктер дип уйлыйм. Чөнки менә медиа компания ул видео һәм фотога төшерергә тиеш түгел, ә ул әле аны ничектер менә тарату турында да уйларга тиеш. Продвижение, промоушен дип әйтик. Безнең дә менә бу мәсәлән бу проектны уйларга кирәк, ничектер аны күбрәк кеше карасын дип. Бу функцияны да менә шу компания дип әйтик, бу функцияны да үзенә алырга тиеш һәм шу менә кем беренчерәк ике шу мөһим функцияны, продакшн һәм промоушн икесен бергә алып бара алачак, шулар җиңәчәк. Шәп план. Киләсе елга тикшерербез. Һәм инде димәк тагын синеңчә нинди һөнәрләр, бәлкем безнең шәл кешеләр карыйдыр. Анда графика, белмим, нәрсә белән хәзер. Хәзерге заманда инде күбесенчә безнең 3D дип әйтик, башка визуаль эффектлар белән эшләүчеләр. Һәм Америкада ишеткән идем, хәзер җыелырга ярамый бит теге съемкада. Һәм шуңа күрә хәзер бу өлкә бик кирәкле. Чөнки күп кенә җыелышларны да ясап куялар шу итеп графикада. Һәм графика үсәчәк, һәм минемчә ул алга таба шулай булачак. Һәм сез компьютерлар көчәя, анда мөмкинлекләр арта. Шуңа күрә бу өлкәне өйрәнсәгез, сезнең алда яхшы зарплата, акча көтәчәк, һәм шуңа күрә өйрәнегез. Һәм яраткан эш. Бәлкем кемдер анда бу иҗат шундай иҗат. Һәм иҗади эш. Ярый, Алмаз абый, менә эшчәнлегендә, якын арада, бу елда нинди планнар? Продюсер буларакмы, музыкант буларакмы? Минем менә шу Hava Projects компаниясына әйтеп уздым инде шу продюсерлар җыярга һәм алар белән проектлар ясарга. Һәм Allo дигән минем музыкаль проект бар. Ул минем әлегә шундый хобби форматында. Ләкин бик сыйфатлы, миңа бик ошый син. Ләкин анда әле теге мин илһам килгәндә генә эшлим. Һәм бу әле профессиональлек дигән аңлатмый, чөнки профессиональлек минемчә ул илһам гына түгел, әмма син эшләргә тиешне үзеңнең эшеңне. Һәм шуңа күрә бу әле илһам форматында миңа килә торган нәрсә һәм бәлки ул да үсер бер. Мен бу елны яңа җыр мәсәлән планлаштырасыз. Бу елны минем концерт ясасы килгән, ләкин аны ясап булмады. Онлайн концерт. Бәлки тиздән ул берсә мин альбомны чыгарачакмын, чөнки ул инде әзер. Мин инде әзерләп куйган үзем медиа планны. Аны бераз бер-ике айдан соң бәлки тормышка ашырырмын. Ярый, шулай Алла бирсә. Менә Алмаз абый гафу ит, менә ике комментарийны мин хәзер укыйм. Беренче комментарий Җәүдәт абыйдан, Әдип Әлмирдән, Афәрин Алмаз. Һәм икенче комментарий безгә яза Раушания Самигуллина. Без синең белән бик горурланабыз. Сине якынлашып килүче туган көнең белән котлыйбыз, Алмаз, әтиең һәм әниең. Рәхмәт бик зур. Җәүдәт апа, рәхмәт, әтиеңне карыйсыз, рәхмәт бик зур. Шуннан да монда рәхмәт сүзләре дә әйтәсе килә, чөнки беренчедән Җәүдәт абыйга, чөнки барыбер сәләт мөхитен таратучы кеше, нигезендә булган кеше. Һәм бу проект тормышка ашмас иде, аңа бик зур рәхмәт. Әйтәсе килә рәхмәтемне минем Гүзәл апа Усмановага, чөнки ансыз да бу проект тормышка ашмас иде. Гүзәл апа монда студиядә рәхмәт Тимур абый Сөлеймановка, чөнки без күп еллар бергә эшлибез һәм бергә төзибез бу системаны дип әйтик. Һәм без аның сыйфатын ел саен арттырырга тырышабыз. Һәм бу чыннан да килеп чыга төсле, миңа шулай тоела. Безнең бу эфирда хаталар да булды, анысын әйтергә кирәк. Ләкин ул хаталар бу безнең беренче тапкыр. Һәм без беренче тапкыр мондай проект эшлибез. Без бит яхшылыкка омтылабыз. Һәм шуңа күрә минем буламча һәр эфирның сыйфаты, һәр бер көн саен ул зурайды. Һәм шуңа күрә бик зур рәхмәт Тимур абыйга, Җәүдәт абыйга, Гүзәл апага, Айгөл апага менә бу эфирда булды, чөнки бу моны бөтенләй мондагы булган ул штаб җитәкчесе, бу шатыр булмас иде, ул монда булмаса. Һәм әйтәсе килә рәхмәтемне үземнең командага. Чөнки командасыз бу берничек тә килеп чыкмас иде.
Алия апага әйтәсе килә, чөнки Алия апа бик күп булышты безгә бу проектны тормышка ашырырга. Рәхмәт. Һәм медиа центрга безнең, һәм башка төрле. Чөнки бөтен рәхмәтләрне әйтеп бетереп булмый. Чөнки монда бу проектта, белмим, 200-гә якын кеше катнашты дип уйлыйм, чөнки анда бит рубрикаларда кунаклар булды, видеода төштеләр, музыкаль кунаклар. Бүген безнең сюрприз дип әйтәгеме, бүген зур сюрприз булачак музыкаль кунак. Һәм аларны әйтеп бетереп булмый, һәм бөтен Сәләт Life проектын тормышка ашырырга булышкан кешеләргә барысына да зур рәхмәт. Һәм әтәйне сезгә бик зур рәхмәт, Харис. Рәхмәт, шуннан да рәхмәт. Менә монда әле комментарийлар килә. Алика бу яза Сәләт Life командасына зур рәхмәт, афәрин сез булдырасыз. Сәдип Әлмир афәрин ислам дип яза. Шулай ук бик зур рәхмәт сезгә. Мин шулай ук та рәхмәтләремне белдерәм. Алмаз абый, димәк, көн сайын, мин монда булган вакытта, без монда җыелышлар бара һәр вакыттагыча. Һәм инде кунаклар килгән вакытта, менә Алмаз абый, әйдәгез, берәр интерактив уйлап табабыз. Берәр җаза уйлап табабыз. Менә кунак килә, без аның белән аралашабыз. Аннарсын берәр уен уйлап табырга кирәк. Алмаз абый, хәзер син биредә, әлбәттә сине уен көтә. Мин әйтеп үтәсем килә. Бу чыннан да менә без монда кешеләргә бер кайчан да җибәрмибез бу уеннарны нинди булачагын. Һәм бу шундый бу гел сюрприз, һәм мин дә шу бу урында утырып, минем өчен дә кызыклы сюрприз була дип уйлыйм. Шуннан да кызыклы сюрприз була. Димәк, без сиңа хәзер сораулар бирәбез. Бу сораулар, бары тик сораулар. Һәм инде әгәр дә син аларга дөрес җавап бирә алмасаң, мин сиңа бер бирем, я җаза бирәм. Bu kommental şekilde. Ярый, әзерме? Әзер. Әйдә, беренче бирем тамашачыларны 8 телдә сәламләргә кирәк. 8 тел. Әйдә, мин саныйм. 8 таҗлы йолдыз, һәм 8 тел. Аха, 8 тел. Ну, әйдә, иң гадилар. Гадилардан башлагы. Сәлам. Сәлам. Привет. Привет. Булайм, салам дип әйтсәк. Салам, яхшы. Татарстан. Привет. Привет, Россия. Белем, бу нинди телдә? Здравенький, ондай бар микән? Здравенький булсын. Син хәзер алдасаң, бу Польшамы? Польша, белмим, Украина бәлки шундый. Сез языгыз әле безгә комментарийда, кем компьютер янында утыра, кем карый ала, здравенький бармы анда сәламләү юкмы? Hello булсын. Hello, биш. Нигәдер Буэнос Айрес дип әйтәсе килә. Ләкин мин бу әйтеп бетә алмадым 8 телдә. Юк инде бу атаган. Әйдә. Hasta la vista. Юк. Hasta la vista. Мин сиңа просто булышырга телим, чөнки монда җазалар. Җазалар бар иде. Ну, тамашачыга кызык булды. Ярый, давай. Бишне генә әйтте Алмаз абый. Димәк, менә монда бар безнең шундый конвертиклар. Алар 3. Димәк, үзең уртадагысын. Үзеңә җаза сайла. Так, нәрсә дип язылган Алмаз абый? Ислам абый, Алмаз абый битендә йөрәк рәсемен ясый. Син каршы түгелме? Йөрәк, син бит яратасың барысына рәхмәт. Моның белән нәрсә безнең егетләр? Димәк, йөрәк, мин хәзер теге рәссам түгел, әмма дә ләкин йөрәк килеп чыктымы? Ник кызыл ручка табы булмагандыр инде егетләр, кара. Син кара футболкада, стиль. Яхшы. Ярый. Бу җазаны все син алып аттың, икесе калды. Ярый, икенче бирем киттек. 6 төшерүчеләр командасының исемнәрен атарга тиеш. Менә барлык 6 форумда минем исемлектә 21 кеше. Әйдә, мин язып барам. Бу төшерүчеләр фотографлар һәм видеограф, операторлар. Сәләт Лайфның командасы. Сәләт Лайфның командасы. Ярар, яхшы. Дөрес әйттемме? Рәхмәт. Сәләт Лайфның командасы. Димәк, Алмаз булышан, беренче Алмаз. Алмаз. Һәм син дә әйтергә буладыр инде. Ярый, Ислам. Мин бармы монда? Бар. Ислам Валиев, Тагир Насыбуля. Айгөл репортажы. Бар. Булат Самарханов, Ришат Нуруллин,
Руслан Фахретдинов, Ильдар Фатыхов, Азат Садыков, Арина Туманова. Хәзер инде никадәр авыррак була башлады. Тимерхан Шахетдинов, Рамис, фамилиясын оныттым, Рамис. Садриев. А син фамилиялар белән әйтәсең? Монда исемнәр генә. Исемнәр Рамис. Бу ничәнче булды? 12нче булды бу. 12нче булды. Гүзәл апа булышты безгә. Гүзәл апа булышты. Шуңа күрә аны да атыйм. Тагын кемнәр безнең бар? Фәнзил, Илсур. Фәнзил, Илсур. Виталий. Макс. Макс тагын 4 калды име? Илүзәб. Закиров очень. Фәнзилә. Ярый, син ничә атадың? Менә тагын син, кара, син Илсур әйттең, Илсур дип әйттең, Фәнзил дип әйттең. Менә тагын бер оператор. Бу егетләр операторлар. Бар бер сезнең кыз оператор. Линара, тагын бер калды. Линара, тагын бер кеше калды. Монда минем тагын 4 кеше калды. Син күбрәк атадың, бәлкем бу исемлектә юктыр алар, айырмасы юк. 2 кыз. Алар Гөлшат һәм беренче форумда Гөлшат булды. Бу форумда Настя. Настя, дөрес һәм тагын 2 егет калды. 2 егет. Беренче хәрефләрне әйтсәң? Б һәм С. Булат Фасахов. Һәм беренче хәреф С. С хәрефенә башлана, С хәрефенә бетә, 4 хәреф. Соус, дөрес. Стас, яхшы. Ярый, димәк, җәза юк. Юк. Һәм инде соңгы сорау Сәләт Лайфның bütün сменалар өчен хронометражын әйтергә тиеш син хәзер. Якын цифраны әйтәм. Якынча әйдә, мин сиңа 3 вариант бирәм. Яхшы. Димәк, 789 минут, 903 минут, 856 минут. Тагын бер тапкыр. 789. 789. 903. 856. Беренчесе. Дөрес түгел. Дөрес җавап 856 минут. 14 сәгать. 14 сәгать. Күз алдына китер, 14 сәгать эфирдә булган. Димәк, җәза. Welcome. Хушамсы. Әйдә укы. Сәләт Life логотипын күзләрен йомып кагазда ясарга. Бармысың? Әйдә. Менә хәзер теге бирим вакытында мин рәссам буларак күзне йомам. Күзне йомасың. Менә мин сиңа бирәм маркер. Менә булай тотып торам. Юк, әйдә мине бу әйтә. Үзең, ярый. Юк, син күрсәт, тамашачыларга алар күрсеннәр. Әйе, син Сәләт Life күренәме, күренмәме егетләр? Барысы да күренә. Беренчедән монда менә Сәләт Lifeның оригиналь логотипы күренә. Һәм инде алмаса башла, син башла, рәхәтләнеп башла. Әйе, монда безнең маркерның бер генә төсе. Әмма дә ләкин Сәләт сүзен шәп язды. Алмаза бу Сәләтне ярата димәк, бик яхшы. Life. О! Вау! Браво! Браво, Алмаза бу. Һәм инде соңгысы, бу инде бары тик бирем. Инглиз теленә Сәләт Life командасы дөньядагы иң шәп команда сүзләрен тәрҗемә итәргә кирәк. Сәләт Life командасы дөньяда иң шәп команда. Бу егетләр, кызлар үзләре уйлап тапты, менә шундый биремне. Молодцы. Әгәр дә килешәсең икән, белмим инде. Team of Сәләт Life is very beautiful team. Beautiful. Анда иң шәп. Very, the best team. The best team in the world. Thank you. Ярый, Алмаз абый, бик зур рәхмәт сиңа. Иң ахырда берничә сүз белән тагын бармы әйтер сүзең? Минем әйтәсем килә инде. Сәләт ул мөмкинлекләр мөхите һәм бу зур мөмкинлек өчен бик зур рәхмәт барыгызга да. Кыска булыйм, чөнки безнең әле алда эфир вакытны ашамыйм үзем. Шуңа күрә алга барыйк. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Алмаз абый, сиңа бик зур рәхмәт. Әйдәгез әле алкышлыйк Алмаз абыйга. Сез комментарийларда менә мондый смайликлар куегыз. Алмаз абый, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Дуслар, менә шулай Сәләт Life, без Сәләтне күрсәтәбез. Без Сәләт Lifeның булдыручыларны сезгә күрсәтәбез. Алмаз абый белән рәхәтләнеп сөйләштек. Һәм инде дәвам итәбез, дуслар. Хәзер безнең булачак бер видеоролик
ул булачак безнең сәләт тел аланыннан сәламләү видео. Сәләт тел аланында беренчедән Тахир абыйнысы бүлен, шулай ук Сәләт лайфның зур өлеше. Тахир абый, сиңа аерым сәлам. Монда әле Алик абый Әдип Әлмир язды, Ислам белән Тахирга бик зур рәхмәт дип язды. Шуңа күрә сиңа сәлам, Айгөлгә сәлам, Ришатка сәлам, барыгызга да сәлам. Әйдәгез әле сезне дә күрик. Димәк, сәләт тел аланыннан сәламләү видеосы. Карыйбыз. Сәлам, һәм сәлам Сәләт Лайф. Без сезнең белән янәдән булырга бик шат. Һәм инде сезне сәламлыйбыз һәм сезгә җылы обнимашкалар җибәрәбез. Дуслар, барыгызга да сәлам. Һәм инде нәкъ менә хәзер без Яршалыда бумажник базасында сәләт тел сменасын үткәрәбез. Сәләт Лайфның тагын бер чыгарышында булу безнең өчен бик зур шатлык. Киләсе елга тагын күрешербез дип өметләнәбез. Bu yıldagı bilir forumları şundi əybət indi, şundi əfərin. Rəhmət sizgə Sələt Life, rəhmət Sələt, rəhmət barınızға da uğurlar, görüşürüz. Сәлам сезгә дә, бик зур. Тахир абый, Ришат абый, Айгөл апа, сезгә дә йөрәкләр, сезгә дә форумнан, сезгә дә биләрдән кайнар сәлам. Без сезне сагынабыз, без сезне яратабыз. Димәк, дуслар, менә монда йөрәкләр китте әле монда. Илүзә апа да йөрәкләр безгә җибәрә. Әдип Әлмир шулай ук шәп дип күрсәтә. Рафис Нуруллин, Рафис, сәлам. Рафис, сиңа аерым бик зур рәхмәт. Син, минемчә, безнең тамашачылар арасында, без бит нәтиҗәләр турында сөйләшәбез бүген. Син безнең тамашачылар арасында иң актив тамашачы. Син инде берничә приз да оттың, шуңа күрә, Рафис, сиңа бик зур сәлам. Һәм инде исегезгә төшерәм, хөрмәтле тамашачылар, эфир алдында шундый сорау биргән идем. Менә ни өчен сез Сәләтне... Монда Сәләт лайфка йөрәкләр һәм ярату сүзләре язалар. Ә минем сорау шундый. Менә ни өчен сез Сәләтне яратасыз? Ни өчен сез Сәләткә киләсез? Ни өчен сез Сәләтне сагынасыз? Языгыз әле безгә. Нәрсә ул сезнең өчен Сәләт? Мин рәхәтләнеп шул комментарийларны укыр идем. Һәм шулай ук сез безне кайда карыйсыз, шулай ук яза аласыз Instagram. Минем өчен Алмаз абый өчен бик кызык булыр иде бу мәгълүмат. Кем безне Instagramда карый, кем безне ВКонтактеда карый, кем безне YouTube'да карый, языгыз әле зинһар. Һәм әгәр дә менә шул социаль ширтәләрдә сез безне карыйсыз икән, без сездән көтәбез күп кенә лайклар. Әйдәгез әле, менә нәкъ хәзер 5 секунд, лайклар өчен 5 секунд. Менә шундый сәхифә, мин аны үзем уйлап таптым. Лайк куер өчен 5 секунд. Рәхмәт, 5 секунд узды. Димәк, шул 5 секунд вакытында мин ышанып калам, сез YouTube'да булсынмы, ВКонтактеда булсынмы, Instagram'да булсынмы, сез күп иттереп лайклар куйдыгыз. Рафис Нуруллин монда яза. Рафис, Сәләт Лайф командасына зур рәхмәт. Сиңа рәхмәт. Диләрә шулай ук монда йөрәкләр безгә җибәрә. Һәм инде тагын бер кабаттым көтәбез. Ни өчен сез Сәләтне яратасыз? Менә шундый сорауга җаваплар. Һәм инде бүгенге көн турында аз гына әйтеп китәбез. 6 форум. Менә без инде нәтиҗәләр турында сөйләшәбез. 6 форум узып китте. Соңгы сәгатьләр кала. Менә яңа ел алдыннан шикелле үземне хис итәм. Менә яңа елга анда 1 сәгать кала, 30 минут кала. Син аны саныйсың, мин дә хәзер менә шулай ничектер санап утырам. Менә эфир ахырына 10 минут калды, 5 минут калды. Шуңа күрә мин дә ничектер дулкынланам. Һәм инде беләсезме, дуслар, бүген без сюрпризлар турында күп сөйләштек. Бүгенге эфир шундый җылы, бик җылы, һәм ул хәзер тагын да җылыначак, чөнки биредә, дуслар, менә хәзер күп лайклар була. Илназ абый, Сафиуллин безнең студияда. Ярый, монда сорау, мин һәрбер кешегә аны бирәм, менә студияда булган. Син мине җәзалама, пожалуйста. Юк, инде юк, нинди җәза, бары тик бер генә сорау. Менә син беренче тапкыр Сәләткә ничәнче елда эләктең? Мин беренче мәртәбә 7нче сыйныфта укыганда 2 көнгә Биләрнең фестиваленә генә эләктем. Татар гимназиясе белән шуннан берничә бала без 98нче елда килдек Биләргә. Мин 7нче сыйныф укучысы идем. Аннары 10нчы сыйныфны тәмамлагач инде 2002нче елда мин аны менә төпләндек дип әйтим. 2002нче елда инде рухият аланына эләгеп, аннары Биләргә килеп, менә шулай 2002нче елдан счеты бара. Шутлыйм менә шушы елдан.
2002 елдан 2002 ел бүгенге көндә инде ветеран дип атыйлар. Нәкъ шулай һәм инде 2002 елдан син монда җырлар иҗат итәсең һәм шул елда башланды. 2003-4 елда үзең әйттең иҗат иткән җырны без хәзер рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Нәкъ шулай, нәкъ шулай. Башларга буламы? Күпме dünyada kaygılar, Күпме dünyada hasretler, Bir kim kirek mi, bir nida turmay, Ayram ütkerilgen şaklar. Min yaratam seni, min yuksınam seni, yaşay olmam senden başka. Min ışanam qaytırı, birge şaklar, min ışanam kileru, uzgan vakitlar. Min yaratam seni, min yuksınam seni, yaşay olmam senden başka. Күпме dünyada бәхетләр, Күпме dünyada şadlıklar. Bir kim kirek mi, bir nida turmay, Ayram ütkerilgen şaklar. Oh, min yaratam seni, min yuksınam seni, yaşay olmam senden başka. Min ışanam qaytırı, birge şaklar, min ışanam kileru, uzgan vakitlar. Min yaratam seni, min yuksınam seni, yaşay olmam senden başka. Birgelep kuşulup jırda kızarı gittik. Min ışanam qaytırı, birge şaklar, min ışanam kileru, uzgan vakitlar. Min yaratam seni, min yuksınam seni, yaşay olmam senden başka. Min yaratam sizni, min yuksınam salatni, yaşay olmam sizden başka. Min yaratam seni, min yuksınam seni, yaşay olmam senden başka. Şemşik tamam. Rahmet. Алкышлар, дуслар, алкышлар. Шәмшик тамам. Сәләт лайфның туры эфир тамам дип әйтәсе килә мәдә, ләкин бар әле безнең берничә мизгел, берничә комментарийны тиз генә укып чыгам. Фәнзилә Мустафина бүтән 21 эфирны карады. Гүзәл Мөхәммәд Набиева, барыгызга да сәлам. Кызганыч форумга килә алмадым, ләкин барысына да кайнар сәлам. Алик абый яза, барлык эфирныларны да карадык, барысын да карадык. Афәрин, шәп булды, рәхмәт. Һәм Зөлфирә Валиуллина яза, исәнмесез барлык сәләтләр.
Сезгә чын күңелемнән президенттан алып гади хезмәтләргә кадәр рәхмәт. Сәләтнең артында зур тырышлык, эзләнүләр һәм башкалар тора. Һәр берегезнең алдында зур тырышлыгыз өчен әни кеше буларак башымны иям, барыгызга да зур уңышлар телим. Улыбыз шушы сәләттә үсте. Зур ихтирам белән Зөлфирә Вәлиуллина. Диләрә яза, афәрин, рәхмәт, Илназ абый. Рәхмәт сезгә, дуслар. Чыннан да бик моңсу теге яңа ел алдыннан шикелле. Менә берничә мизгел калды, берничә минут калды. Чыннан да менә бу форумда яңгыр яуса да, болытлы булса да, менә бүгенге эфир минемчә иң җылы эфир булды. Рәхмәт сезгә. Шуның белән Сәләт Лайф 2020 проекты тәмам. Рәхмәт! Әйдәгез кадырак алкышлык! Hey! Dünya yaşav derdi bilen yana. Hey! Рәхмәт, дуслар! Димәк, әлбәттә, әле сезнең белән күрешербез. Быелгы Сәләт Лайф тәмам тиздән без форумда ябабыз. Ничектер саубыгыз дип әйтәсе килми, тагын эфирда берничә минут булырга телим. Әйдәгез әле, килегез монда, ярыймы? Барлык менә бу эфирны булдыручы егетләр, кызлар, Алмаз абый, Рамис, Арина, Тимирхан, менә егетләр, алар камералар белән басып торалар. Гүзәл апа, Айгөл, ярый, менә кемнәр, калганнар эшли. Дуслар, Айгөл апа, кил монда. Рәхмәт сезгә. Һәм гитара. Юк, бу эфир тәмамланмый, дуслар. Инде 1 сәгать бер эфирда. Җирендә. Бәлдәр җирендә. Сәлкешләр җире, изге чишмә буенда. Иха! Ярый, дуслар, бик зур рәхмәт сезгә. Сәләт Лайф. Biz Сәләтне күрсәтәбез. Пока, сау булыгыз!